Бөтендөнья татар конгрессы 30 еллыгын билгеләп үтте. Конгресс съездында киләчәккә бурычлар билгеләнде. Конгрессның башкарма комитет рәисе урынбасары Илгиз Халиков Татарстан радиосының иртәнге турдан-туры эфирында конгресс уздыра торган чараларга, дөньяның төрле төбәкләрендә милли бәйрәмнәр, конгрессның күчмә утырышларын үткәрү, туган телдә укыту, милли матбугат проблемаларына тукталды. Тыңлаучыларның милли темаларга карата сорауларына җавап бирде. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Илгиз әфәнде, хәерле иртә. Хәерле иртә. Конгресс съезды йомгакларын ничек бәялисез? Йомгаклардан килгәндә без аны уңай бәялибез, чөнки безнең эшчәнлек бик шундый нәтиҗәле булды дип әйтик. Пленар утырышка кадәр безнең секция эшчәнлекләре булды, ул булды 7 юнәлеш буенча. Монда инде татар халкына аны кызыксындырган төрле юнәлешләр, мәсьәләләр күтәрелде. Ул милли мәгариф, ул мәдәният һәм башка милли матбугат, шул исәптән журналистика һәм башка кызыклы юнәлешләр яктыртылды. Аның нигезендә безнең резолюция тәкъдимнәр булды. Һәм инде киләчәктә менә безнең эшләр өчен төп бурычлар куелды. Һәм инде аны гамәлгә ашыру буенча эшчәнлек бүгенге көндә башланды дияргә була. Конгресс эшчәнлеген яхшырту өчен нәрсәләр эшләргә мөмкин? Бүгенге көндә безгә эшләргә кирәк менә шушы дәрәҗәне күтәрү буенча яңа адымнар, чөнки заман безгә яңа мөмкинлекләр бирә, яңа технологиялар, яңа алымнар, шуңа күрә аны файдаланып, бүгенге көндә менә бу юнәлештә ныклап эшләргә кирәк дип уйлыйм безгә. Киләчәккә төп эш планнары нинди? Планнарга килгәндә, ул безнең инде традицион форумнарыбыз, алар төрле өлкәләрне үз эченә ала, ул авыл эшмәкәрләре дә, ул Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре дә, ул безнең мәдәният өлкәсендә килгән төп чараларның берсе федераль сабантуйлар, федераль авыл сабантуйлары. Менә шушы юнәлештә бермә-бер дәрәҗәбезне күтәреп, бөтен көчебезне биреп эшләргә планнар безнең. Дөнья күләмендә милли матбугатны ничек бәялисез? Бүгенге көндә яңа басмалар әлбәттә барлыкка килә, әмма ул без теләгәнчә алай күп дип әйтмәс идек без аны. Чөнки замана шулай ук үзенең таләпләрен куя. Бүгенге көндә газет-журнал укучыларының саны арта дип әйтмәс идем. Әмма менә шушыны популярлаштыру буенча эш алып барырга кирәк, һәм инде аның яхшы үрнәкләре бар. Безнең төбәкләрдә инде гасырга якын тарихы булган шундый газет-журналлар, матбугатлар бар. Менә алардан үрнәк алып, менә бу юнәлешне тагы да активлаштырасы иде. Пандемия кабат көчәя, эш формаларының кайсыларына өстенлек бирәсез? Без инде пандемияның башлануы белән 20-нче елда үзебезнең эшне яңа форматка күчерергә өйрәндек. Аның мөмкинлекләрен һәм инде әлбәттә тискәре якларын бәяләдек, карадык, анализ ясадык. Һәм бүгенге көндә без шулай ук төрле технологиялар ярдәмендә дистанцион эшләрне алып барабыз. Бәйгеләр мул, ниндидер киңәшмәләрме без аларны дистанцион форматта уздыру өчен барлык мөмкинлекләрне Бөтенья татар конгрессында булдырдык. Һәм инде без төрле технологиялар ярдәмендә 500-дән артык тыңлаучының игътибарын җәлеп итә торган мөмкинлекләрне булдырдык. Конгресс эшчәнлеге белән кайдан тулырак танышырга мөмкин соң? Безнең рәсми сайтыбыз эшләп килә, Бөтенья татар конгрессының рәсми сайты. Анда барлык безнең контактларыбыз бар. Шулай ук анда күрсәтелгән безнең телефоннар, электрон адреслар, электрон почталар һәрвакыт без элемтә өчен ачык. Һәм инде шулай ук социаль челтәрләрдә дә без бик актив эшлибез. Бүген белем көнендә мөгаллимнәргә, ата-аналарга, балаларга нинди теләкләр әйтер идегез? Беренче чиратта барлык укытучыларны, мөгаллимнәрне белем көне белән тәбрик итәм, чөнки үзем белем буенча укытучы, һәм инде укытучыларыбызга һөнәри осталык телим, эшләрендә уңышлар. Инде ата-аналарга килгәндә иң зур теләгем туган тел фәне кысаларында туган татар телен сайлау буенча тиешле эш алып барырга кирәк. Бүгенге көндә федераль закон нигезендә без телне, туган телне сайлыйбыз, һәм инде һәрберсе үз туган телен белә. Шәхсән минем өчен ул туган татар теле. Һәм инде мин үз гаризамны яздым, һәм барысында менә шуңа өндим. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитет рәисе урынбасары Илгиз Халиков белән әңгәмә карадыгыз.